إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юқтан бар қылып, бізні өзінің игі-шигі болмаған сый-хөрмәтләрендә, киң ниғмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мақтау һәм улуғлауларыбыз булсын. Bizlərгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм, иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ey iman китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Әмерләрен тиешенчә үтәгез, тыйганнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Aziz kardeşlerim, izgi Ramazan, şuşu izgi Ramazanның tüp gıybadeti bulgan uraza, ul da bulsa Allah'ı Teala bilen iki arada, bende bilen Allah arasındağı galimlerimiz sır, sikret dediler. Niçin? Çünkü uraza bik küp gıybadetlerden ayırmalı bularak, ул күрсәтеп эшли торган гамәл түгел. Хәтта алсак намазны да, кешенең матур итеп намазга килүе, мәчеткә кируе һәм чыгуы, аның басып намазларны башкаруы ул күренә. Алык кешенең зикр тәсбихларын, дугаларын, кемдер гел зикрдә утыра, гел тәсбихтә, кемдер карап каралы, машалла бу нинди кардаш икән дип сокланып куярга мөмкин. Аның хаҗга баруы күренә дә, ишетелә дә. Аның закат бирүе, садакасы да күренергә мөмкин. Аның мәчет салуы да күренә. Ләкин ураза асылда ул бит хәтта нәрсәдер эшләү түгел, киресенчә эшләмәү. Һәм син гадәттә эшләргә өйрәнгән, күнеккән ашау эчү, хәлал җефетең белән җинси мөнәсәбәт кылу, Бұлар әлләни күрінсәтіп эшли торган эшләр түгел, ул яшырып эшли торган эшләр. Шуңа күрә синең аларны эшләвең күренмәгән кебек эшләмәвең дә күренми. Һәм беркем дә урамга чыгып, җәмәгать мин уразада бүген дип, мин уразада дип мактанып та йөри алмый. Шуңа күрә галимнәребез әйтте, иң ихлас гыйбадәтләрнең берсе. Аллаһы Тәгалә белән ике арада сер булган гыйбадәтләрнең берсе нәрсә ул ураза диделәр. Һәм ураза Аллаһ белән ике арада сер булу сәбәпле аның әҗр савабында Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ул уразаны тота минем өчен. Шуңа күрә аның әҗрен дә мин үзем генә бирәм диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән хадистә, кешенең кылган һәрбер эше үзе өчен ди. Һәм Аллаһ аңа әҗрне бирә, уннан алып 700-гә кадәр ди. Кылдың ихласлыгың, тырышлыгың белән бәйле, сиңа ким дигәндә 10 тапкыр күбрәк бирелә. Ләкин ул 700-гә кадәр артырга мөмкин. Ләкин ураза алай түгел диде. Аллаһ Тәгалә хадис кудсида нәрсә диде? Бәндә уразаны минем өчен генә тота диде. Ул минем өчен генә уразада диде. Шуңа күрә уразаның савабын да мин генә бирәм диде. Күпме савап була уразага, аны беркем дә белми.
Чөнки Аллаһ Тәгалә һәр бәндәсенең менә шушы сер булган гыйбадәтенә әҗр-савапны һәр кемгә үзе генә бирә. Шуңа күрә бу гыйбадәтнең, ураза гыйбадәтенең бер үзенчәлеге, особенности булып тора. Әйе җәмәгать, ураза ул Аллаһ белән ике арадагы сер. Ләкин мөселман кешесе үзенең Раббысы белән арасын төзәтеп, выстраивая отношения со своим Господом, ул Аллаһы Тәгаләнең мәхлуклары белән булган арасын оныта аламы? Яки главное Аллаһ белән дус булырга кирәк, калганнары беркемдә түгел, алар кыллар дип кенә башкаларга төкереп карый аламы? Юк. Юк җәмәгать. Чөнки әгәр дә бәндә Аллаһ белән арасын төзеп, ихлас намазын укып, уразасын тотып, Аллаһ өчен зикр тәсбихта булып, шул ук вакытта Аллаһның мәхлукларына төкереп караса, аның бу мондагы гыйбадәтен дә юкка чыгарачак. Анда булган кимчелекләре аның Аллаһ белән булган гыйбадәтен дә юкка чыгарачак. Шуңа күрә Аллаһы Тәгаләнең хакын үтәп кенә, әгәр дә без Аллаһның мәхлукларының хакын кимсетсәк, аның алайтырып җәннәткә кереп булмый. Һәм моңа бик күп дәлилләр китерергә була. Һәм бигрәк тә бу дәлилләрне мин ураза гыйбадәте белән, чөнки без Рамазанда, уразада бәйләп китерәсем килә. Әбу Хурайра радиллаһу анһудан тапшыра хадис. Имам Бухари бу хадисне үзенең Әдәбул Муфрадында китерә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килеп, кешеләр сорау бирә, сөйлиләр. Бар ди фулан хатын ди. Фулан җирдә яши ди, шундый хатын бар ди. Ул хатын төнләрен кыямда тора ди. Ночами выстаивает намазы ди. Көндүзләрен уразада ди. Монда сүз бара нәфил гыйбадәтләре турында. Шулай бит. Төннәрен тахаҗүдтә, көндүзләрен кыямнар уразада ди. Әле моннан башка да бик күп изгелекләр кыла ди. Садакалар бирә ди. Әмма ләкин шул ук вакытта ул үзенең теле белән күршесен рәнҗетә ди. Теле белән күршесен рәнҗетә ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде ул хатын турында? Ла хайра фиха диде. Ул хатында хәерлелек юк диде. Нет в ней блага диде. Ва хия финнар диде. Һәм ул җәһәннәмдә яначак диде. Шуннан соң сахабалар икенче бер хатынны сөйләделәр. Бар шундый бер хатын ди. Намаз дисәң, ул күбрәк фарызларны гына укый инде ди. Ягъни төннәр буе тахаҗүдләрдә тору, көндүзләрен көннәр буе гил уразаларда юк ди. Намаз дисәң, ул инде күбрәк фарызларын укый ди. Бәлки аның эше шундыйдыр, бәлки башка әнисе авырыйдыр, авыру карыйдыр, шуңа күрә без белмибез. Ләкин күбрәк фарызларны укый ди. Садакага килгәндә ди. Biraz гына шулай иремчек белән садака бирә ди. Творог белән садака бирә ди. Ягъни нәрсә дигән сүз? Әллә ни зур садакалар да бирми инде ди. Ләкин ул бер кашан бер кемне рәнҗетми ди. Бер кемнең гайбәтен сөйләмәй, бер кем белән әрләшмәй, бер кем белән талашмый, бер кемгә яла якмый, бер кемне алдамый, бер кемнең хакына кермәй. Ягъни ул нәрсә ди? Ул хатын ди бер кешене дә азаламый, интектерми ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Хия мин әһлил җәннә ди. Ул җәннәт әһелләреннән ди. Ул җәннәттә булачак ди. Менә бу хадисне Имам Аль-Бухари китерде үзенең Әдәбул Муфрад, әдәп әхлак китабында, мәшһүр китабында. Һәм менә бу хадис безгә нәрсәне күрсәтә? Карагыз. Ничек итеп кеше изгелек, гыйбадәт мәйданында алдана. Алдана җәмәгать. Шайтан аны алдый. Карагыз. Бу беренче хатында күпме хәерлелек булган.
Төннәр буе тәһаҗҗүд укыган. Димәк бит инде ул үзенең татлы йокыларын бүлеп, тәһарәтләрен алып, килеп баскан намазга хезмәт кылган бит бу гыйбадәт юлында. Көндүзләрен ураза тота, ягъни тәмле ризыклар, тәмле сулардан ваз кишеп, бу ураза тота. Садака бирә ди. Нәфесендә булган саранлыгын җиңеп, бу кешеләргә садака бирә. Ләкин бер проблема бар. Нәрсә? Тел. Теле бөтен әйберне харап итә. Теле белән күршеләрен рәнҗетә ди. Кем беләндер кемгәдер кычкыра, кемнеңдер гайбәтен сөйли, кемнедер яманлый, кемнедер алдый. Һәм шушы сөяксез, кечкенә генә тел, шушы хатынның теле, бүтән кылган изгелеген нишләтә? Юкка чыгара. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Юк ул хатында хәерлелек диде. Юк ул хатында хәерлелек дигән сүз, юк аның тәһаҗҗүдләре, юк аның уразалары, юк аның садакалары һәм башка изгелекләре диде. Һәм ул җәһәннәмдә яначак диде. Икенче хатынның изгелек мәйданында, гыйбадәт мәйданында ул кадәр күп түгел кебек. Тәһаҗҗүдләре дә алай күренми, башкасы да. Ләкин карагыз, кешеләрне кимсетү, кешеләрне рәнҗетү, кешеләрнең хакларына кирмәү сәбәпле, ягъни бу яктан гыйбадәте бераз әзрәк булса да, бу яктан Аллаһның мәхлуклары белән арасын төзәтү сәбәпле, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Ул хатын җәннәттә булачак диде. Менә бу хадистә безнең өчен бик зур гыйбрәтләр бар, җәмәгать. Онытмагыз бу хадисне бер кашанда. Китмәгез ышып, тәһаҗҗүдләрегезне күреп үзегезнең. Дүшәмбе атна кич уразаларыгызны күреп, масайып, фириштәгә әйләнеп китә күрмәгез. Үзегезне фириштә дип уйлый күрмәгез. Ни өчен? Карагыз, ул хатынның да бөтенесе бар иде. Ләкин телен тыя алмау сәбәпле бөтенләй бер юкка чыкты. Шуңа күрә җәмәгать, бу хадистә бик зур безгә гыйбрәтләр бар. Һәм әле шунысы хикмәтле, җәмәгать. Карагыз, мисал буларак хатын-кыз килде. Нәрсә дисәк тә хатыннарның телләре озынрак, җәмәгать, ирләрнекеннән. Кайбер ирләр дә без дә кимен куймыйбыз, ләкин хатын-кызның проблемасы, бәлки алар безгә карый күбрәк тә тәһаҗҗүдкә торырга мөмкиннәр. Хатын-кызлар күбрәк уразада тотырга мөмкиннәр. Зикр тәсбих тә күбрәк кылырга мөмкин, ләкин менә шушы кичкенә генә телләрен тыя алмау сәбәпле бик күп хатыннар җәһәннәмгә кирип китәчәкләр. Шуңа күрә монда хатыннар дип килә, ләкин безгә дә кагыла бу, шулай бит. Беренчесе, икенчесе тел. Тел җәмәгать ул шундый әйбер. Ничек диләр әле? Бер тәпән балны бер калак дигит юкка чыгарды. Ложка дегтя испортила бочку меда. Менә синең күпме тырышуларың, менә синең төзегән әйберләрең, менә синең садакалар, бөтенесе каядыр где-то пропустил, шайтан коткысын. Гайбәт, яла ягу, тегесе бөтен әйберен юкка чыкты. Шуңа күрә бу бик куркыныч әйбер. Әбу Бәкр радиллаһу анһу үзенең телен иң каты тыя торган сахабаларның берсе булсын, ләкин шуңа карамастан ул үзенең теле белән сөйләшә иде. Теле белән ул телен тота торган булган, әйтә торган булган. Син генә мине харап итәсең дигән. Һәм кай вакыт күп сөйләшмәс өчен авызына таш кабып йөри торган булган. Авызына таш кабып йөри торган булган. Ни өчен? Чөнки алар бик каты курыкканнар телләреннән. Тел кешене юкка чыгара. Балаул инсани минал лисани дигәннәр. Кешеләрнең бәлаләре телләреннән килә дигәннәр. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу хадистә безнең өчен бик зур гыйбрәт бар. Шуңа күрә җәмәгать, карагыз, Аллаһ белән генә гыйбадәтеңне төзеп иҗмаклы булып булмый. Аллаһның мәхлуклары бар, аның бәндәләре бар, кардәшләрең бар, туганнарың бар, башкалар бар. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям янына килеп сорагач, "Я Расулаллаһ, иң күп кешеләрне җәннәткә нәрсә кертә? Кайсы гамәл кертә?" дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ике гамәлне әйтте. Тaqvallah ва хуснул хулук диде. Аллаһка тaqва булу, әмерләрен үтәп тыйганнарыннан тыелу, һәм күркәм әхлак диде. Аллаһка тaqвалык синең Аллаһ белән араңны төзи, ә синең әхлагың Аллаһның мәхлуклары белән араңны төзи. Шуңа күрә тaqвалык кына да җитми икән җәннәткә кирергә.
Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә монда без белергә тиеш, шайтан бик күп кешеләрне алдый. Алдый җәмәгать. Еш кына, очень часто мы видим таких братьев, которые, может быть, обращая внимание на свои отношения с Аллахом, выстраивая поклонение, выстраивая свои намазы, они забывают про отношения с созданиями Аллаха. Есть такие братья, которые говорят, главное довольство Аллаха. Да, это никто с этим не спорит. Но довольство Его создания, это тоже для нас важно. Невозможно войти в рай, выстраивая только отношения с Аллахом и оставляя без внимания отношения с Его созданиями. И это дверь, через которую шайтан проходит в сердца многих людей. Очень часто, особенно молодые братья, они там читают книги по таухиду, самое главное таухид, главное поклонение, все самое главное, а все остальное все. В то же время он не заботится о своих родителях. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, и мы никуда не можем потерять эти слова. Достоверный хадис. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, довольство Аллаха приходит с довольством родителей. Гнев Аллаха приходит с гневом родителей. Как бы ты тут таухидом не занимался, сколько бы намазов не совершал, если твои родители разгневаны на тебя, ты не будешь под довольством Аллаха, пока не решишь их гнев. Потому что довольство Аллаха приходит только с довольством родителей. Есть огромное количество братьев, сестер, которые занимаются поклонением, да, самое главное, но в то же время мужчины не заботятся о своих семьях. Сестры, может быть, погружаются в поклонение, тахаджуд и остальное, но мужья недовольны ими. Они не заботятся о своих мужьях. Хотя, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, одной сподвижнице сказал, твой муж – это твой рай, и твой муж – это твой ад. То есть ты попадешь в рай через довольство своего мужа, и ты попадешь в ад через недовольство своего мужа. Поэтому это очень важно, дорогие братья. Һәм кыямәт көнендә бик күп кешеләр, бәлки үзләренең намазларын, уразаларын тотып килерләр, ләкин кешеләр хакына керү сәбәпле, кешеләрне кимсетү сәбәпле, бөтен гамәлләрен юкка чыгарырлар. Абу Хурайра радиаллаху анху тапшырган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вассалям кешеләргә сорау бирде. Кем ул муфлис, банкрот? Кем ул банкрот дип сорады. Шуннан соң сахабалар әйттеләр, безнең арабызда муфлис ул бер тиен акчасы булмаган, бер дирхам акчасы һәм яшәрлек малы булмаган кеше, ул менә бөтен әйберсен югалткан кеше шул дип әйтер. Шул дип җавап бирделәр. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Минем өммәтемдә диде, муфлис, тот, кто потерял все. Ул кем диде? Кем кыямәт көнендә Аллаһ каршына килер ди, үзенең намазларын күтәреп, уразаларын күтәреп, биргән, түләгән закатларын күтәреп килер ди. Машалла, карагыз, төзегән бит гыйбадәтен. Намазлар аның гамәл дәфтәрендә, уразалар, закатлар, хаҗлар, башкалар. Ләкин шул ук вакытта ди, шушы намаз тияп килгән кеше ди, берәүне теле белән кимсеткән ди. Берәүне яла яккан ди, гайбәт сөйләгән, аның турында ялган тараткан ди. Берәүнең малына кергән ди, алдаган, малын алган харам юл белән. Берәүнең канын түккән ди, ягъни ул кешегә корал күтәргән, аны үтергән, аны яралаган, зыян салган. Берәүгә кул күтәргән, ягъни суккан ди. Шуннан соң ул ди монсына үзенең намазларын бирер ди. Чөнки алар бөтенесе килә. Машалла, басып тора Аллаһ каршында, намазлы, гыйбадәтле, бөтен әйберсе бар. Ләкин берәү килә дә, я Раббым ди, минем гайбәтемне сөйләде менә шушы намазлы ди. Аллаһ Тәгалә моның гаделлек белән күпмедер намазын ала да моңа бирә. Син ризамы? Әлбәттә риза. Укымаган намазлар моңа өстәлде. Үзенең ул бу намазларны укымаган иде бит, үзенекен генә булды, шатланып китеп барды җәннәткә, иншалла. Ансы инде Аллаһ Тәгалә үзе хәл итә.
Икенчесе келді, я Раббым, ул минем базарда сатканда мине алдады дей, машинасын алдап сатты дей, жимешін алдап берді дей, ул минем хакыма кірді дей. Шундан соң Аллах Тәгалә моның тагын намазларын алып бирә. Шулай итеп кемнеңдер тарата намазлары бетә. Улар укыды, ләкин бетте, алар тарата бетерде. Кемдер уразаларын тарата, кемдер хаҗын биреп җибәрә. Машаллах, ничек хаҗ кылган ие тырышып. Кемдер үзенең җилкәсенә салып шатланып китте, хаҗын күршесе тегенең хаҗын алып китте. Кемдер аның закатларын алып китә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кайбер кешенең ди тарата изгелекләре бетәр ди. Карагыз, җәмәгать, гомер буе җыйган, тутырган, кылган изгелекләр кыямәт көнендә бетте, таратып бетерде рәнҗеткән кешеләренә. Ләкин кимсетелгән, рәнҗетелгән кешеләр һаман килерләр ди. Изгелекләр бетте, намазлар бетте, закатлар бетте, уразалар бетте, һаман берәү килгән калган әле, мине кем урлаган иде, миңа кул күтәргән иде, мине кешеләр алдында мыскыл иткән иде. Шуннан соң Аллаһ нишли? Моның бирерлеге калмады бит. Тегеләрнең гынахларын алып моңа бирә башлый. Тегеләрнең гынахларын алып, моның күпмедер гынахасын уланы кылмаган иде. Ләкин аны рәнҗитү сәбәпле кылды дип моңа куелды. Моның гынахасын алды. Моның гынахасын алды. Менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Минем өммәтемнең банкроты диде. Ни өчен җәмәгать изге Рамазанда, шушы ураза гыйбадәтләрендә мин үземә һәм сезгә моны искә төшерәм. Чөнки Рамазан ул мәдрәсә. Ураза ул мәдрәсә, ул тәрбия. Һәм ураза Аллаһ ризалыгы өчен генә кылынса да, ул безне өйрәтә Аллаһның мәхлуклары белән дә арабызны төзәтергә. Юк сиңа җәннәт, әгәр дә син гыйбадәтеңне кылып та әти-әниеңне рәнҗетсәң. Юк сиңа җәннәт, әгәр дә син намазларыңда, уразаларыңда тәртип ясап та семьяңны карамасаң. Әйе җәмәгать, бу дөньяда хатынга китереп суксаң да, синең таза кулларың белән, ул сиңа суга алмый, ул бит хатын-кыз. Ләкин кыямәт көнендә хатының килеп, үзеңнең хатының килеп, син карамаган, тәрбияләмәгән балаң килеп, сине җилтерәтеп, изгелекләреңне талап алачак. Авызыңны ачып бер нәрсә дә әйтә алмаячаксың. Чөнки бүген улай берне без бик күрә. Бүген үзебезнең сакаллы, намазлы җегетләребез хатыны белән талак кылышалар. Айырылышалар һәм белмиләр, талак ир белән хатынны гына айыра. Ул ата белән баланы айырмый. Ул балалар бөтенесе дә аның бөтен расходлары, бөтен саулыклары, ризыклары, кигән киемнәре синең өстеңдә, синең сыртыңда. Син карага тиеш ул балаларны шәригать буенча. Ләкин еллар буе айырылышканнан соң, еллар буе кайбер мөслимәләр әйтәләр, еллар буе килеп караган юк балаларын ди. Ул бит намаз укый. Аның ул нинди намаз микән ул аның? Ул ураза тота. Ул да хәзер таравихларга йөри. Семьясын карамый. Яки анда айына 1000 акча бирә. 1000-гә 3 баланы ничек карарга була? 1000-гә ничек баланы үстерергә була? 3 баланы. Аның укуы өчен, сәламәтлеге ни? Менә шуңа күрә җәмәгать бик күп сораулар бар безгә карата. Һәм без менә шушы гыйбадәтләребезне саклыйк җәмәгать. Алла сакласын, Аллаһның бәндәләрен рәнҗетеп, песи сәбәпле, карагыз. Песине өенә алып кайткан бер хатын, хадистә килә. Бикләп тоткан, ашка үтергән. Шуның сәбәпле Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә кертеп, песине китереп, битләрен тырнаклары белән йырттырды. Ни өчен? Бер ниндидер хайван өчен. Синең ул бит балаларың, синең әти-әниең, синең туганнарың, синең кардәшләрең, синең күршеләрең, анда псиләр түгел, анда кешеләр яши. Һәм алар килмәсеннәр кыямәт көнендә Аллаһ каршына, Раббым бир әле аның намазларын, бир әле закатларын, бир әле уразаларын дип. Менә шуңа күрә саклык гыйбадәтебезне Аллаһ белән арабызны төзәтик һәм аның мәхлуклары белән. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.